Euzubillahimineşşeytanirracim. Assalamu alaikum muhterem kardeşler. Min fikir rubrikasını açıp jiberdim. Rahim etiniz, like'lar koyuğuz, jallamagiz. Hürmetli kardeşler, koyuğuzun karışın ışı bilgesin. Hem bir gene şerhni yazıp jibergiz. Min 5 sekund ketem. 1, 2, 3, 4, 5. Buldu. Muhterem kardeşler, hazır elektr оборудование bik küp. Şuna göre şunun turunda min silerge hem sileşirge buldum. Hazır elektr оборудование ol холодильникларда бар jirde yana. Biz көрәбіз. Менә хәзер мөселман булмаган халыкларда яңа ел гайетләрендә анда гирляндалар да яна. Гирляндалар ул бөтен җиргә эленеп куелган. Шыршыларда да, өйдәге шыршыларда да, урамдагы шыршыларда да, баздагы шыршыларда да бар җирдә эленеп куелган. Менә ул өйдә шыршы тоту мин аны аңламыйм. Мәгәр дә кәҗә сарайында тоткан шыршыны аңлыйм мин, өйдәге шыршыны аңламыйм. Чөнки кәҗә кимерә ул шыршыны, шыршы ботакларын, кеше аңар гына карап кына тора. Һәм файдасыз тора инде ул җирне алып. Kardeşler, elektr оборудование күбрәк булган сайын, янгын очраклары бигрәк тә күп. Һәм нәрсә әйткән икән безнең сөекле һәм хөрмәтле Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям аның турында. Без аны белербез. Мин уйладым, изге бакча китабын, İzgiler Бакчасы китабын ачырга 300-нче бүлекне һәм анда йокы вакытында һәм башка очракларда өйдә яна торган утны шәмдәлдә яки кайда да булса башка җирдә януына карамастан калдыруны тыелуы турында. Һәм укып китәм. 1952 İbn Гомәр разыяллаһу анһума сүзләреннән риваят ителә. Рәсүлебез галәйһи ва саллям әйтте: йоклаганда өйләрегездә ут калдырмагыз. Бухари һәм Муслим имамнары язып алган. Димәк, бездә монда боерык бар Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллямнан. Йоклаганда өйләрегездә утны калдырмаска. 1653-нче хәдисне укып китәм. Риваят ителә Абу Муса әл-Ашгариның разыяллаһу анһума әйтте: бер вакыт төнлә белән Мәдинәдә бер өй анда яшәүчеләре белән бергә янып бетте. Һәм алар белән булган хәл турында Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва саллям хәбәр ителгәч әйтте: дөрестлектә бу ут дошманыгыз, һәм шуңа күрә йокларга ятканда аны сүндерегез. Бухари һәм Муслим имамнары китерә. Язып алган. Хөрмәтле кардәшләр, без белдек. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында да булган шундый чираклар, кешенең янып үлүе, халап булуы, шундый утта. О очракларда Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям безгә әйткән икән: дөрестлектә ут
дошманыгыз дип. Демәк, без бит дошманны өйдә калдырып китмибез. Һәм дошман янында йокларга бит ятмыйбыз. Шуңа күрә утны да сүндереп ятырга кирәк. Утны да киткәндә сүндереп китәргә кирәк. Менә шундый файдалы безгә киңәш биргән Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям. 1654-нче Җабир радиллаһу анһу сүзләреннән риваят ителә. Игътибар итик, Мөхәммәд, хөрмәтле кардәшләрем, ничек егетләрегезгә исем кушырга? Җабир дип алырга да кушырга. Җабир матур исем. Шундый сахаба булган безнең. Шул исемле. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Савытны каплагыз, борындыкны бәйләгез, ишекне бикләгез һәм кандилне сүндерегез. Чөнки дөреслектә шайтанның борындыкны шишергә дә, ишекне ачырга да, савытны ачарга да хәленнән килми. Хәтта әгәр кайсыгыз булса да савытына агач кисәге куя алса да, Аллаһның исемен зикр итеп, моны эшләсен. Һәм дөреслектә тышкан өйне анда яшәүчеләр өстенә яндырып җибәрә ала." Муслим имамы язып алган бу хадисне. Хөрмәтле кардәшләр, монда Җабир радиллаһу анһу китерә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллямның берничә боерыгын. Өйдә савытны капларга, борындыкны бәйләргә, ишекне бикләргә, кандилне сүндерергә. Һәм шайтанның менә шул әйберләрне эшләгәч, шайтанның көче юк. Аны ничектер үзгәртергә яки кулын тыгырга. Шайтан көчсез ул әйберләрне эшләсәк, әгәр дә без кандилне сүндерсәк, ишекне бикләсәк, борындыкны бәйләсәк, савытны капласак. Әгәр дә кичкенә ботак белән дә бәйләсәк, кичкенә ботакны кырмыска да күтәрә ала, ә шайтан күтәрә алмый һәм кулын кертә алмый. Һәм шулай безнең булган бер афәт бар. Ул өйдәге тышкан ул авыру да китерә ала, шулай ук ул янгын да китерә ала. Шуңа күрә безгә утны йоклаганда сүндергә, киткәндә сүндереп китергә кирәк. Хөрмәтле кардәшләр, мин уйлыйм, бу видео сезнең өчен файдалы булгандыр, яңа булгандыр. Әгәр дә яңа булмаса, ул сезгә искә төшерү булгандыр. Мин сезгә бик шатмын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр фикер рубрикасында. Онытмагыз, Твиттерыма язылырга яки миңа Твиттерда язырга. Шулай ук сез яза аласыз Телеграмда. Белмим, анда шәрехләрне калдыру функциясын керттермен, Алла боерса. Телеграмга язылыгыз. Biz рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр.
Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.